Шәһәр урамнарына кар чистартучы техника чыккан. Инде 3нче көн яучы карга күпләр шатланса, икенчеләрдә мәшәкать тудырды. Соңгы көннәрдә күпләп яуган кар торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләрен җиң сызганып эшләргә мәҗбүр итте. Кар яуганны алар зарыгып көткәннәр. Аларның эш сәгате хәзер иртәнге 5-6дан башлана. Иртән үз транспортында эшкә китүчеләргә дә яуган кар кыенлыклар тудырды. 3 көн эчендә зур көртләргә хәтле барлыкка килде. Тимер атны кабызып тиз генә кузгалам диме. Менә ишек алдында начаррак шул. Начаррак. Гаражлар жирак. Ишек алдында куерга тоже постоянно трактор толкает, мешаемся. Кар яуып тора, барыбер чистартасыз. Барыбер чистартабыз, да, потому что безнең как от сымак бит инде. Как авылда от нета йөртәбез, ә безне бу машина йөртә. Ауырак инде чистартам. Так инде чистартырга кирәк инде хәзер. Эшләр буенча барга. Төрле оешма предприятие коллективлары кулларына көрәк алып үз территорияләрен чистартуга алындылар. Кар күләме зур булганлыктан махсус техниканы да җигәргә туры килгән. Кәефләр отлично, кар яуды, сөйнәбез. 2 көн күпләп шулай кар яуды, туйдырмадымы инде? Ташлар яусын һәр көн сайын. Яңа кайфы, на самом деле. Настроение, ребят. Чистартабыз. Бүген дә кар ява, машиналар авырлык белән йөри. Ноябрь ахырына кадәр әле шулай дәвам итәчәк. Бу ай явым-төшемнәргә бай булыр ди синоптиклар.